Дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Римма Камил кызы Мухаммедованы чакырып алам. Бүген ул үзенең туган көнен каршылый. Шушы онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәнис, улы Данис, кызы Амина, әнисе Зәкия, әтисе Камил, энесе Алмаз, кайнанасы Дания, кайнатасы Рафик, кайын апасы Иркә тормыш иптәше Рафаэль балалары белән, бабасы Мәүлид, әбисе Рәхимә, апасы Асия кызы Ләйсән белән һәм барча туганнары да котлыйлар. Алтындай тормыш иптәшем, яраткан әниебез, сөекле киленем, кайын сеңелем, бик гүзәл күңелле кеше. Ул мәктәптән соң Иске Кулатка механика технология техникумында программист һөнәрен үзләштерде. Шул чак без кавышып, матур гаилә кордык. Һәм алтыным бар гомерен гаиләбезгә багышлады дисәм, ялгышмам. Ул бүгенге көндә 2 сөекле балабызга газиз әни булып, аларны тәрбияләп, хуҗа бикә буларак әйдә тора. Аның йөрәге һәммәбезне дә сыйдыра ала дигәндәй. Кайнана кайнатасына карата да ул бик мәрхәмәтле. Үз кызы сыман хөрмәтләп, бик кадерләп кенә аралашып яши ул. Ә инде мин, кайын апасы белән ул бер туган апа-сиңел сыман яши. Без бик шат, шундый уңган, акыллы, тәрбияле, намуслы, гадел кеше тормышыбызда барга. Балабызның шундый татлы булуына без дә сөенеп туя алмыйбыз, дип дәвам итә хатны Зәки апа. Әле ярый бәхетебезгә кызыбыз син тугансың. Инде шушы узган гомереңдә син барысын да тиешлесен булдырып, матур яшәп киләсең. Алда да Раббым, бер авыздан тату гына булып яшәргә язсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бу туган көнеңдә сиңа бар хыялларыңның да чынга ашуын телибез. Тормыш иптәшеңнең иркә кочагында, бердәмлектә, бар канатта, шушы 2 сабыегызны барыбызның бәхете итеп тәрбияләп, кеше итәргә язсын. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар гаиләбезне әйләнеп узсын. Без барыбыз да сиңа рәхмәт укып, изге теләкләр җиткерәбез. Алтын алма кисәгебез, Римабыз бик шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. Бу гомерең күп түгел бит, бер туктап җырлап алу. Яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә төреп салу. Әкрен генә барысын да син булдырып киләсең. Якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын. Җылы оясында инде бары шатлыктан кырсын. Аның уңыш дигәннәре кайчанда ташламасын. Бәла-каза, кайгы хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча, сөенечләр татысын. Баш очында май кояшы һәр чак аның балкысын. Котлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Матур җырларны салабыз, истәп сиңа теләккә. Кадерле Римма, без дә шәхсән синең туган көнең белән котлап, бар теләкләргә кушылабыз. Бүләккә якыннарың сайлаган матур җырны тапшырабыз. Мәхәббәт кояшы чыкса, чәчәкләр йөзен ача. Сөю бакчасында назлы роза гөлем, кайда койларда йөрсәм дә синең янда күңелем. Ак розалар, саф хисләр, кызыллары мәхәббәт булганың өчен янымда. Гөлем, мең рәхмәт. Ак розалар, саф хисләр, кызыллары мәхәббәт булганың өчен янымда. Чәчкә гөлем
başkalarga yaratam o'zingni ko'rib tursin ko'zlarim ay quyosh yuzlaringni oq rozalar sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat oq rozalar sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat Bizning turmush dengiz, yorlar gül bokcha, muhabbat quyoshi chiqsa, shashaklar yuzin osha, suv bokchasimda nozli roza gulim, qo'yda qo'ylarda yursamda sening yonda ko'nglim. Oq rozalar, sof hislar, qizillari muhabbat bulganing uchun